Хәерле көн, Татарстан. Матур уйниятләр белән яңа көнне каршылык. Бүген 13 июль, шәршәмбе көн. Тур эфир студиясына сезнең белән мин, Айзилә Батырханова. Күп милләтле җимһуриятебездә төрле халыкларның берсеннән-берсе матур җәйге бәйрәмнәре гөрләп тора. Татарстанда Сабантуй, Каравон, Уяв, Гронбутон кебек бәйрәмнәр инде узды. Агымдагы атнада Питрау, 16 июль көнне Мамадыш районы Җири авылында урнашкан Тырлау аланында 24-нче республика күләм Питрау бәйрәме узачак. Керәшен мәдәнияте фестиваленең программасы белән безне бүгенге кунакларыбыз Татарстан Республикасы Керәшен иҗтимагый оешмасы башкарма комитеты җитәкчесе Людмила Белоусова һәм Туганайлар газетасы җитәкчесе баш мөхәррире Юлия Губина таныштыра. Исәнмесез, хөрмәтле кунаклар, хуш килдегез. Хәерле иртә. Җири авылы хәзер инде Россия күләмендә танылу алды дисәк бердә ялгыш булмас, чөнки инде әлеге бәйрәмгә Питрау бәйрәменә татарлар, руслар һәм башка милләт вәкилләре генә түгел, гомумән Россия күләмендә бик күп кунаклар килә. Шулай бит. Менә быелгы программа белән дә таныштырып китсәгез, диде Людмила ханым. Чынлап та Питрау бәйрәме инде безнең брендка әйләнде. Керәшеннәрнең брендына 16 июль көнне без чираттагы Питрау бәйрәмен уздырабыз. Безнең быел Питрау бәйрәменә республиканың 20 шәһәр һәм районыннан һәм Россиянең 4 регионыннан 50 һәм бәлки оннан да күбрәк 50 фольклор коллектив көтәбез без. Һәм бу бит инде Питрау әлбәттә этник бәйрәм, бу халык бәйрәме. Без шундый зур кунаклар көтәбез. Һәм инде анда эшләячәк фольклор фестиваль, фольклор мәйданы зур мәйдан. Һәм районыбызның 7 шәһәр һәм республикабызның 7 шәһәр һәм районыннан 12 керәшен шибәре киләчәк. Шушы Питрау бәйрәмендә керәшен шибәре статус өчен көрәшергә. Әйе. Һәм инде Айбагыр дигән балалар мәйданчыгы, Яшьләр җыены дигән яшьләр мәйданчыгы, Тәбикмәк дигән ашсулар мәйданчыгы, һәм инде зур түгәрәк уен әзерләнә. Һәм зур фольклор сәхнәбез безнең. Әлбәттә инде җырчы яучы гөрпи пичмагы, ничек инде яучысыз, очрашуларсыз, танышуларсыз да Питрау булмый. Әлеге популяр сәхнә безнең. Анда халык, ул әле безнең ел буена Питраудан соңда эшли, чөнки анда калдырган информация белән, анда калдырган телефоннар белән, анда калдырган анкеталар белән кавыштыру әле дәвам итә. Шундай бик күңелле бәйрәм ул Питрау, әлбәттә инде. Монда һәркем үзенә кирәклесен таба. Кемдер инде тамаша карый, кемдер уеннарда катнаша, кемдер керәшен шибәрен сайлый, кемдер инде үзенә яр таба. Әлбәттә. Бездә бит инде Питрауда кызлар сайлыйлар, Букрауда туйлар ясыйлар дигән әйбер бар. Шуңа күрә менә без тамашачыларны да шибәрләрне карарга, кызлар сайлашырга егетләрне чакырабыз. Менә бу керәшен шибәре өчен көч сынашу булачак бит инде. Бу шибәрләр алдан ук гариза бирделәрме, яисә шунда килгәч кенә дә аны үзенә тәкъдим итеп буламы? Безнең бу конкурс инде башланды. Аның инде беренче туры узды. Аның тәмамлау туры, йомгаклау туры шунда Питрау мәйданында булачак. Аннан соң шунысын әйтергә кирәк, Питрау бәйрәме хәзер ул төрле форматларга да керә, күптән түгел. Татмедиа ишек алдында Питрау медиа. Медиа Питрау, Медиа Питрау дигән шундый зур бәйрәм узды. Юлия, сөйләп китегез әле. Ничек туды бу идея? Туганайлар редакциясе Питрау бәйрәмен соңгы елларда зурлап уздыра. Без алдагы елларда эшкә Питрау көнне милли киемнәрдән киләдерек. Узган елны без фотовыставкада ачтык. Инде менә быел без Туганайлар газетасына 20 ел була. Көз көне шул уңайдан да без хезмәттәшләребезне һәм казанлыларны Медиа Питрау бәйрәменә чакырдык. Медиа Питрау бәйрәме Татмедиа ишек алды территориясендә булды. Һәм без кунакларны Питрау сыя, уен көлке, түгәрәк җырлар, түгәрәк уеннар белән каршы алдык. Һәм шулай ук безнең бәйрәмдә үзебезнең керәшен артистлары Вадим Захаров,
кебек артистлар һәм инде безнең йөзек кошларыбыз, Бәрбәнчек ансамбле, Тумар ансамбльләре кунакларны каршы алды, кунакларга бәйрәм бүләк итте. Менә 20 ел газетага дип әйттегез. Сез чынлап та менә Туган айлар газетасы ул керәшен мәдәниятен бар яктан да таныштырып баручы газетларның берсе. Әйе, безне әйтергә кирәк, Татарстанда гына түгел, Россиянең бүтән төбәкләрендә дә, Башкортстан, Удмуртия, Киров өлкәләрендә дә укыйлар, яраталар. Безнең шулай ук сайтыбызда эшләп бара. Һәм инде безнең социаль челтәрләрдә 50 меңләп подписчигыбыз да бар. Һәм инде Туган айлар газетасы безнең Питрауның информацион партнеры күп еллар буена. Инде тагын бер кабатлап әйтсәк, 16 июль көнне Мамадыш районы Җири авылы Тырлау аланында Питрау республика бәйрәме барчагызны да Питрау бәйрәменә чакырып, һәм инде Питрау атнасында карындашларны Питрау белән котлап китәбез. Менә бу атнада атна буе безнең бөтен авылларда, керәшен авылларында, шул исәптән минем туган авылымда да Питрау бәйрәмнәре, барчагызны бәйрәмнәр белән. Бик зур рәхмәт бүген иртәгезне безнең белән башлаганыгыз өчен, хөрмәтле кунаклар. Чынлап та инде без барлык кунакларыбызны, барлык тамашачыларыбызны әлеге матур бәйрәмгә көтеп калабыз. Һәр барчагызга хәерле матур көн теләп тапшыруыбызны дәвам итәбез. Бүген бездә кунакта керәшен шибәре 2016 Бөтен Россия шибәрлек һәм талант бәйгесе җиңүчесе Рәшит Вахапов исемендәге 17нче халыкара яшь башкаручылар бәйгесе, шулай ук Әлфия Авзалова исемендәге 2нче халыкара фестиваль бәйге җиңүчесе, 6нчы Үзгәреш җиле татар җыры фестивале катнашучысы, Мирас халыкара татар мәдәнияте фестиваленең гран-при иясе Татьяна Ефремова. Татьяна, сәлам, бәйрәм белән сине. Рәхмәт, исәнмесез, арумсыз карындашлар. Бәйрәм белән сезне. Менә бүген бездә шул кадәр керәшен мәдәнияте кылач җәйде. Рәхмәт сиңа килүең өчен. Татьяна, син татар җыр сәнгатенә, шулай ук татар эстрадасына керәшен җырлары белән ташкын булып килеп кирдең. Һәм менә без инде сине социаль челтәрләрдән гел күзәтеп барабыз. Синең һәр сүзеңдә, һәр эшеңдә керәшен булуың белән горурлану күзәтелеп тора. Менә моны ничек аңлатыр идең син? Мине күзәтеп барганыгыз өчен рәхмәт. Дөресен әйткәндә, мин татар эстрадасына керәшен кызы, керәшен җырларын башкара торган керәшен кызы буларак керермен дип уйламаган идем. Мин аны планлаштырмаган идем. Менә төрле конкурсларда катнашканда, анда бит инде мәсәлән 2 этап була. Композитор җыры һәм халык җыры. Һәм халык җырын сайлаганда мин әйтәм, керәшен җырын җырлыйм әле, бер җырлаучы булмас, наверное, дип. Менә керәшен җырын җырлагач, жюрилар да, тамашачылар да менә аны күрә теге. Алар өчен необычный, күбесе үзенчәлекле, аларның ул җырларны ишеткәннәре юк. Менә шуңа күрә концертларга, бәйгеләргә чакырганда мин инде керәшен җырларын җырларга тырышам. Менә шуның аркасында бәлки мин татар эстрадасына шулай керәшен җырларын башкара торган керәшен кызы дип танылганмындыр дип уйлыйм. Менә бүген дә син безгә шундый матур иттереп милли кием киеп килгәнсең. Менә безгә сөйләп китегез әле, менә бу киемнең элементларын таныштырып кит әле безне. Дөресен әйткәндә, моңынчы мин сәхнәдә 7 ел әбинең күлмәген киеп чыгыш ясыйдырым. Аны бөтен кеше сорыйдыр инде, каян алдың син бу күлмәкне, каян тектердең, каян сатып алдың? Мәйтәм, бер кайда тектермәдем, бер кайда сатып алмадым, мәйтәм, әби бирде. 7 ел аны инде киеп йөреп, ул инде музей экспонаты. Аны инде киеп йөрергә дә бәлки әйбәт түгелдер. Шуңа күрә мин быел менә бу күлмәкне тектерергә булдым. Тегүче белән тектергәндә мин тегүче алдына менә шулай әбиемнең күлмәген салып, мәйтәм, миңа менә нәкъ шундый костюм кирәк. Ярар, ясарбыз диде. Хәзер ясый башлагач, аңа авыр булды, чөнки анда менә күренми торган элементлар бар. Ул күзгә күренмәй, но менә костюм өчен ул бик менә мөһим, әйе. Ул әйтәйдер инде миңа, может, без аны ясамабыз, аны бер кеше күрмәйди. Мәйтәм, юк, мәйтәм, ничек бар, менә шулай итеп дөрес итеп үзеңдә тордың инде. Үзеңдә тордым. Бу алъяпкычны да менә күбесе
печать итеп суга да сәхнәгә чыга. Мәйтәм, безнең әбиләр печать итеп сугып жүрмәгән. Мәйтәм, миңа да үзем булмаса да, үзем тикмәсәм дә, үзем чикмәсәм дә, бәрбер чигергә кирәк. Алъяпкычын да мастерларга бирдем, күлмәген дә менә әминеке шикелле тектерергә тырыштым инде. Чөнки менә сәхнәгә чыкканда керәшен җырын башкарасың, кеше бит үле менә. Значит, менә керәшеннәр шулай киенгән булган инде дип карап торалар. Шуңа күрә менә тамашачы дөрес аңлар өчен мин инде менә ничек дөрес шулай тектерергә тырыштым. Менә шулай. Һәм бу кием нинди элементлардан тора? Бу кием инде менә шундый нагрудный украшениялар, ул инде күп милләтләрдә бар, ул инде кызларны, яшь кызларны, хатын кызларны начарлыктан, күз тиюләрдән саклый. Бу инде баш киеме девичий головной убор, кияүгә чыкмаган кызлар киеп жүргән. Элек-электән баш кием ул инде күп милләтләрдәдер хатын кызлар өчен паспорт шикелле булган. Мәсәлән, хәзер паспорт та куялар, кияүдәме юкмы дип. Менә элек-электән урамдан кыз ничек бара, баш киемнән күреп була нинди статуста икәнен. Менә бит. Әйе. Шуңа күрә менә гел паспортым белән йөрим. Бергә йөрисең инде син. Татьяна, син киләчәгеңне җыр белән бәйләгәнсең. Һәм шуны Татьяна, табигать шундый матур тавыш биргән. Әйтерсең лә табигать үзе үк Татьяна, син яшьләргә керәшен җырларын танытырга тиеш дип әйткән кебек. Менә соңгы арада мин ул менә фразаны еш ишетә башлыйм. Мин аны башта керәшен җырларын җырлый башлагач, вот мин шулай гел керәшен җырларын җырлыйм, керәшен җырларын танытам дип уйламаган идем. Ул миңа ошый, мин аны җырлыйм. Ул миңа чыга, мин аны җырлыйм. Шуңа күрә менә минем иҗатым да 10 яшьтә Тихо гуляй мой милай җырыннан башладым. Мин аны беренче җырлаганда керәшен җыры икәнен белмидем инде. Миңа ошый, миннән килеп чыга, мин аны җырлыйм. Менә соңгы арада менә Петровларга да чакыралар. И бөтенсе миңа шалтыраталар, әйтәләр, ничек инде синсез? Мәйтәм, мин булдыра алмыйм, мәйтәм, мин көнне башка җирдә булам. И миңа менә күптән түгел сорау бирделәр. Нинди башка кызлар бар керәшен җырларын җырлый торган? Яшьләр арасында. Яшьләр арасында. И мин шулай уйлап куйдым. Кемне әйтергә дә белмәдем, менә дөрес әйткәндә. Шуңа күрә мине кеше караган булса, җырчы кызлар, җырчы җегетләр, үз милләтегезне күтәреп, менә керәшен җырларын җырлагыз, Таня гына бар дип тормагыз, без күп булырга тиеш. Шуңа күрә менә мин аны алай булырмы дип планыштырмаган идем. Миңа әйтәләр, инде син визитная карточка диләр. Менә бер яктан приятно, икенче яктан ул бик җаваплы. Аннан соң син бер әйткәнең бар иде. Менә без хәтта гаиләдә дә нәкъ менә шулай кичләрен утырып керәшен җырларын җырлыйбыз дип. Әйе, дөрес. Менә безнең папаның авылында, без папа дибез инде, Симек бәйрәме уза, маманың авылында Щук бәйрәме уза. И менә шуңа шул бәйрәмнәргә җыелганда гел менә без бәйрәмне дә гаилә белән утырганда да гел бәйрәмне авыл көе белән җырлап башлыйбыз. Инде аны җырлаганда җырлыйсың, шундый менә күңелләр тула. Чөнки хәзерге заманда ул уже менә китеп бара торган нәрсә. И менә җырлаганда әзрәк тотып калам дигән шикелле туганнарыңа карап, җырлап менә полный җырлыйсы килә. Димәк, ул сиңа гаиләдән килә, име җырлау сәләте? Әйе, мин аны бер мамага да әйткәнем, мәйтәм, ник мин керәшен җырларын җырлыйм икән? Белмим инде, сине кичкенә чакта җыклатканда гел менә керәшен җырларын җырлыйдым. Башка җырларны без белмидек ди. Мәйтәм, мама әйтә, шулай сеңеп киткәндер инде ди. Аннан соң шунысын әйтергә кирәк, менә безнең бит инде узган ел Үзгәреш җиле татар җыры фестивале булды һәм анда беренче тапкыр Үзгәреш җиле сәхнәсендә керәшен җыры яңгырады. Һәм аны әлбәттә танытучы син булдың. Тихо гуляй мой милай җыры иде ул. Әйе, дөрес. Былтыр мин гел хыялланган идем Үзгәреш җилендә катнашырга. Мәйтәм, ничек кешеләгә анда, ничек барырга анда. Мин организаторларга миңа әйтәләр, үз җырларыгызны җибәрегез, без аларны карарбыз. Ошаса әйбәт, ошамаса гафу итегез. Мин бер 20 җыр җибәргәнемдер. Менә шул 20 җыр арасында аларга Тихо гуляй мой милай җыры ошады. Мин аны теге үзем настаивать итмәдем, үзләре сайлап алдылар. Очень необычный җыр диделәр, шундый энергичный, харизматичный. Миңа да әйттеләр, ну, җырласаң,
урынына җиткезеп җырлады дидем, әйтәм ярар. Мин бик борчылган идем, чөнки беренче тапкыр шундый зур проектта катнашам. Беренче тапкыр әле керәшен җыры белән чыгам. Әле мин уйлыйм, хәзер монда керәшен җыры оркестр уйнаячак, джазовый оркестр. Әйтәм, керәшеннәр нәрсә дип әйтер? Җырны боздың дип әйтмәсәләр, жары инде дип утырдым. Онсы да бар бит әле аның. Онсы да бар. Теге ягында уйлыйсың, бу ягында уйлыйсың. Но мин ул чыгыш белән менә очень довольна дип әйтим инде менә. Алла берсә, без син әле Петров бәйрәмендә күрәчәкбез. Алла берсә. Әйе, ул безнең 16 июль Мамадыш районы Җири авылында узачак. Нинди җыр башкарасың? Алла берсә инде Ходай кушса, бөтен белгән керәшен җырларымны башкарырмын. Чөнки менә организаторлар да әйтә, керәшен җырларын җырларга кирәкме? Әйтәм, дөрес, тагын нәрсә җырларга инде әйтәм Петров бәйрәмендә. Тихо гуляй мой милай җырлармын, Петров җырын менә без Тәслимә апа көе һәм сүзләренә аранжировка ясап, менә җырлыйбыз. Һәм әлбәттә инде безнең ил җыры. Менә бүгенге тапшыруыбыз азагында да безнең ил белән тапшыруыбызны тәмамласак, бик матур булыр иде. Идегез. Башыларыңа кигән эшләпәмнең 88 икән өлгесе. Килгәннәрдән бирле карап торам. Сез икәнсез дөнҗала көзгесе. Безнең ил сандугач сайрар җирле. Безнең ил уянап көлер җир. Безнең ил сандугач сайрар җирле. Безнең ил уянап көлер җир. Афәрин, бик зур рәхмәт, Татьяна. Бүген бездә кунакта Татьяна Ефремова иде. Менә шундый күтәренке ноктада мин Айзилә Батырханова һәм тапшыруыбызның иҗат төркеме сезнең белән саубуллашабыз. Исән-имин булыгыз.